Иң яхшы муниципаль практика Бүтін Россия конкурсының федераль этабы башлана. Иқтисады үсеш министрлыгы конкурста катнашу үшін муниципаль һәм шәһәр округларыннан гаризалар сайлап алуга кириште. Узган ел Чистай шәһәре төзекләндерүгә 50 миллион сум акча аткан. Иң яхшы муниципаль практика конкурсында беренче урынны алырга шәһәр халкы булышкан. Социаль челтәрләрдә дә, шәхси очрашуларда да җирле хакимият белән актив аралашканнар. Мөһим мәсьәләләрне тиз арада хәл итү җирле үзидарә органнары белән мондый аралашуның яхшы нәтиҗәләр бирүен күрсәтте. Конкурста катнашырга гариза биреп, экспертлар бәясен алганнан соң, без үзебезнең дөрес юлда булуыбызны күрәбез. Безгә чыннан да үсү өчен мөмкинлекләр зур. Иң яхшы муниципаль практика конкурсында шәһәр округлары һәм җирлекләре коммуналь техниканы алыштыру, ишек алларын яхшырту, төзекләндерү өчен зур суммада грантлар отарга мөмкин. Муниципаль икътисади, сәясәт, финанслар белән идарә итү, халык белән нәтиҗәле элемтәләрне тәэмин итү, шәһәр төзелеше сәясәте, милләт-ара тынычлыкны, татулыкны ныгыту, акыллы шәһәр юнәлешләрендә призлы урыннар алырга мөмкин. Участники, как и раньше, в случае победы получат гранты из федерального... Конкурста катнашучылар җиңә яулаган очракта федераль бюджеттан грантлар ала. Узган ел конкурска 1000-нән артык гариза килгән. Шуларның 50-се җиңеп чыкты. Ишек алларын төзекләндерүгә, коммуналь техника сатып алуга, гомумән актуаль мәсьәләләрне хәл итүгә конкрет акча алдылар. 20 августка кадәр муниципалитетлар үз заявкаларын икътисади үсеш министрлыгы сайтында калдыра ала, 15 октябрьдә грант откан шәһәр һәм җирлек исемнәре игълан ителә. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Татарстан яңалыклары.